Хаҗилар мәчете ишегалды хаҗ кылырга ният кылучылардан һәм аларны озатучылар белән тулы иде. Кемдер бу олы һәм изге сәфәргә беренче тапкыр гына юл алса, кайберәүләр инде берничә тапкыр барырга өлгергәннәр. Радия апа бу сәфәрне гомер буе көткән, шатлык Бу хаҗ кылу минем инде күптәннән хыялым булса да, Аллаһы Тәгалә миңа быел насыйп итте беренче мәртәбә хаҗга барырга. Бу хаҗга барырга дип без инде октябрь аенда ук э, акча түләп куйган идек. Менә шушы октябрь аеннан бирле инде э, бу көннең килеп җиткәнен бик каты дулкынланып, бик теләп, э, бик ихтыяр көче белән көттек менә бу көнне. Ульяновск шәһәреннән килгән Рәшит Хәлимов исә хаҗ кылырга сигезенче тапкыр бара. Каты авырудан соң ул терелеп аякка бассам, намазга басар идем дип нәзер әйткән була. Һәм менә 1990 нчы елдан бирле изге юлда. Хаҗи булыр өчен иң беренче ниятләү кирәк инде. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы сорап, шушы барырга ниятләү инде. Безнең дәүләт президентыбыздан инде үзенә бер шәхсән бер программа белән алар инде безнең 18-е китәләр. Үзебездән инде 7 имам, яшь имамнар Буа районыннан китәләр. Шулай инде безнең 23-е дә шулай инде безнең хаҗилар китәләр. Менә шундый төркем-төркем, чөнки инде менә безнең супер эконом булса, алар инде стандарт дип атала. Стандартка инде ул аларның ашау кергән, аларның корбан чалулар кергән, аларның инде э, самолет турыдан-туры бара э, Җиддага, Җидда шәһәренә. Хаҗилар юлга кузгалыр алдыннан мәчеттә оештырылган табын артында вәгазьләр тыңладылар, киңәшләр алдылар. Изге юлга озатырга хаҗиларның якыннары, туганнары, балалары һәм башкарма комитетның социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Садретдинова да килгән иде. Инде изге юлдан безнең якташларыбыз унсигезенче сентябрьдә кайтып җитәргә тиешләр. Шәһәрнең Хаҗилар мәчетеннән бүген 21 кеше хаҗга юл алачак. Алар арасында хатын-кызлар да һәм шулай ук ир-атлар да бар. Әлбәттә, бүгенге төркем арасында Ульяновск каласыннан да, Татарстанның Чаллы, Казан шәһәрләреннән һәм күрше-тирә районнардан да бар. Бар да дулкынлана, бар да ниндидер бер хисләр кичерәләр. Һәм, әлбәттә, аларның әлеге хисләре аңлашыла да, чөнки араларында беренче генә тапкыр әлеге юлга атлаучылары бар. Бүгенге төркем киткәннән соң иртәгә көндезге сәгать өчтә икенче төркем кузгала һәм шулай иттереп Буа районыннан барлыгы биш төркем хаҗга юл. Әссалату вәссәламу Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактау, мактау һәм мактамак, олыламак, зурламак Аллаһ Раббыбызны. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вәссәламгә сәламнәребез, салаватларыбыз барып ирешсә иде. Хаҗ гыйбадәте. Әгәр инде мөмкинлегебез булса, байлыгыбыз булса, бу гыйбадәтне үтәргә, башкарырга тиешлебез, чөнки Аллаһ Тәгаләгә без һәр вакыт якын булырга, гыйбадәт кылганда да, намазыбызны укыганда да, нинди генә рәвештә булсак та без Аллаһ Тәгаләгә якын, әмма бик якын булган, Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган урын хаҗ гыйбадәте. Һәм шулай ук үзебезнең яши торган төбәктә дип әйтик, без гыйбадәтебезне кылабыз, намазларыбызны үтибез, намазларыбызны башкарабыз, әмма гыйбадәтне кылган вакытта куркып, Аллаһыдан тетрәнеп, тамчы-тамчы күз яшен тамызган мөселман кешесен күрү бик әздер бәлки. Гыйбадәт кылган вакытта тамчы-тамчы күз яшен тамызып, Раббым Аллам, мин синең каршыңда, каршыңда дип тетрәнеп, сискәнеп, Эй, Раббым Аллам, ничекләр җавап бирермен мин сиңа үземнең шушы тормышым өчен, яшәгән гомерем өчен, Тоткан малым өчен, тоткан байлыгым өчен ничекләр синең каршыңда җавап бирермен, әй Раббым Аллам дип. Менә шушы төбәктә гыйбадәт кылганда тетрәнеп, тамчы-тамчы күз яшьләрен агызып, җылый-җылый гыйбадәт кылучы мөмин мөселманнар әлбәттә сирәгрәктер. Әмма хаҗ гыйбадәтен кылган вакытта, хаҗ гыйбадәтен үтәгәндә, Кәгъбатуллаһны беренче тапкыр күргән вакытта, Телисеңме син, теләмисеңме син? Менә шушы Аллаһның йортына күзеңне бер каравың һәм үзеннән үзе тамчы-тамчы күз яшьләре тама башлый күздән. Нилектән шулай? Чөнки тирә-якта мөселманнар уратып алынган. Хаҗ гыйбадәте безне мөселманнарны дуслаштыра торган, берләштерә торган гыйбадәт булып санала. Биш вакыт намазга йөрүчеләр һәр көнне бер-беребезгә шулай сәламнәр биреп, бер-беребезне сәламлибез. Ә ничәмә-ничә миллион мөселман бер урынга тупланып, бер урынга җыйналып, бер-берсенә сәламнәр бирә, тынычлык тели, хәерлесен тели. Ә бу хаҗ гыйбадәтен кылган вакытта, таваф кылганда, менә шушы Кәгъбатуллаһны җиде тапкыр әйләнгән вакытта, анда бит төрле-төрле телләрдә һәрберсе Аллаһыдан ялварып сорый. Кемдер сорый сәламәтлек, кемдер сорый тынычлык, кемдер сорый Аллаһдан хәерлесен. Я Раббым Аллам, яки инде гөнаһларын гафу итүне, кимчелекләрен гафу итүне һәрберсе ялварып, ялварып Аллаһыдан сорый, чөнки догалар кабул була торган Хаҗ гыйбадәтен менә шул урыны аның шундый урын догаларыбыз, гыйбадәтләребез кабул була торган һәм әҗер саваплары мондага караганда тагын да күбрәк була торган изге булган, хәерле булган һәм күңелләребезне бик нык керләрен чистартып, чистартып паклый торган хәерле булган шундый күркәм урын ул. Без менә хаҗ гамәленнән үтәп кайтып киләбез. Әлхәмдүлилләһ. Бу хаҗ гамәленә бару өчен безгә Аллаһ Тәгаләгә бик зур рәхмәт, рәхмәт әйтәбез. Шулай Илмир хәзрәт Хәсәновка, Шамил хәзрәт сиңа безне кыстап җибәргән өчен бик зур рәхмәтләр әйтәбез. Хаҗ гамәлен бетереп үти алабыз, әлхәмдүлилләһ. Ну, аны только саклап буламы, юкмы, шуңа белергә кирәк. Бу хаҗ гамәлен һәм һәммәбезгә дә үтәргә дип Бәрәкәт хаҗчыларым. Сау исән, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Килеп җиттек. Аллаһ Субхана Тәгаләгә барча мактау сәнәләребез булса иде, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салаватлар һәм сәламнарыбыз ирешсен иде. Икенчедән, безне тудырып үстергән әти-әниләребезгә, дөньядагыларга, я Рабби Ходаем, саулык бирсен. Үлгәннәргә, я Рабби, рухлары шат булсын. Хаҗ Мурты хаҗына бик зур рәхмәт. Бу хаҗ юлы белән килергә тырышыгыз килмәгәннәр, бик әйбәт. Аллаһ Субхана Тәгалә ул хаҗдан безгә бик күркәм, бик яхшы хәзрәтләр җибәрде Аллаһ Тәгалә. Илмир хәзрәтне әйтеп тә, сүз белән дә әйтеп бетерә алмыйбыз. Чөнки ул бик тәкъвалы кеше. Рузалия кызым, бик зур рәхмәт сиңа шундый бала үстергән өчен. Аннары безнең врачларыбыз да бик инде әйбәт иде, Фидил, Алим, барчабызны да бик карадылар. Әлхәмдүлилләһ, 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 хаҗларыбызны Аллаһ Субханә Тәгаләнең ризалыгы белән кабуллардан кылсак иде. Үзебезчә үтәдек, әлхәмдүлилләһ, шөкер, һәркайсысын, фарызларын, сөннәтләрен дигән кебек, иншааллаһ. Эмиль хәзрәтебез бер көн дә безнең яныбыздан китмәде. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Аллаһ Тәгалә анарга саулык, сәламәтлек бирсен, я Рабби, Раббым Аллаһ. Хаҗга килмәгәннәр, килегез хаҗга. Балаларым, оныкларым, сез дә җыелышып, дин исламда булып, хаҗга килергә нәсип булсын. Амин, я Рабби, Ходаем. Апаның сүзләр әйтүе бик дөрес. Мең-мең рәхмәт. Менә без кайттык илебезгә. Беләсезме, бер шундый бит мәкаль бар. Чит илләрдә солтан булганчы, үз илеңдә олтан булганчы. Үз илебездә һава алуы да җиңелрәк. Очраштык иле белән, илебез белән. Мең-мең рәхмәт безне оештырып җибәрүче Дамуртыга, безне алып баручыга, безне оеш алып йөртүче Эмиль хәзрәткә барсына мең-мең рәхмәт. Инде хәзер безнең очрашу кала туганнарыбыз белән үзебезнең. Нәрсә дип әйтәсем килә хаҗ үтүче дин кардәшләремә. Алар чын күңелдән ихласлык белән, тырышлык белән үтәргә тырыштылар һәм аларның булырга тиеш. Аллаһы Тәгалә насыйп итсен, кабул итсен. Я Рабби бер Ходаем. Мең-мең шөкер без Аллага, мең-мең шөкер безне оештыручыларга, мең-мең шөкер илебезгә безне киң кул белән каршы алуына. Мең-мең рәхмәт мине тыңлавыгызга. Я приехал с Сахалина. Благодаря компании ХЖРТ «Дом» свершилась моя мечта, как и мечта всякого мусульманина. Я очень благодарен этой компании, особенно нашему Хазрату. Все прекрасно, все хорошо. Я доволен. Дай Бог, чтобы каждый мусульманин был достоин такого дня. Хадж прошел как по маслу, альхамдулилля, то есть организация была на высшем уровне. Особое спасибо руководителю группы Хасану Эльмиру. Салам алейкум. Думар Хадж самый хороший компания, самая хорошая туристическая фирма. В прошлом году тоже я ездил, в этом году еще с женой приехали. Альхамдулилля, Аллах шүкер, спасибо Думар Хадж. Еще собираемся, иншаллах, на следующий год. Умра, может быть, иншаллах, или хадж. Спасибо, Думар Хадж. Большое спасибо и руководителю нашей группы Ильмир Хазрату. Большое спасибо. Кадерле дин кардәшләрем, бүген безнең бик шатлыклы көнебез. Менә без бер ай буе хаҗ кылып, үз илебезгә, үз илебезгә кайтып төштек. Бу шатлыкларны бернинди сүз белән дә әйтеп бетерә торган түгел. Менә шушындый шатлыклар барча дин кардәшләремә дә насыйп булсын иде. Менә шушы безнең безне оештырган Дом Иртыга, безне оештырып баручы Илмир хәзрәтебезгә бик бик мең-мең рәхмәтләребез булса иде. Дом, дом ирте безнең шуның кадәр шушы хаҗны бик яхшы иттереп, дөрес иттереп, организованно оештырган. Менә бернинди проблема булмады. Вакытында автобусы, вакытында бөтен нәрсә кирәк шушы әйберләр бөтенесе үз вакытында килде. Бернинди проблемалар күрмәдек. Илмир хәзрәт безне үз балалары кебек, кечкенә балалар кебек һәрберебезне минут саен санап, минут саен карап, авыруыбызны хәлләрен белеп, шундый безне инде әхлак белән карады, безнең арттан йөрде, безне оештырды. Аңа да мең-мең рәхмәтләребез булсын. Барча дин кардәшләремә менә шушы хаҗлар насыйп булсын иде диеп зур теләктә калам. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллах. Бер ай узды да китте. Әле кичә генә киткән кебек. Аллаһның рәхмәте белән менә без хаҗ гамәлләрен кылып кайттык. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын хаҗларыбызны. Юллар җиңел дә булды, авыр да булды. Хаҗлар да, альхамдулиллах, җиңел генә узды. Беренчедән шушы Думәртә хаҗ җитәкчеләренә, Ранис хәзрәткә, анда эшләүчеләргә, Менә безгә хаҗларны үтәргә бик бөтен шартлар тудырып, чабып, тырышып, хәтта инде безгә инде ашау кермәсә дә, ашауларны әзерләп, ризыкларны китереп, менә анда эшләүчеләргә, Хайдар хәзрәткә, Гали хәзрәткә, Руслан хәзрәткә, Илдус хәзрәткә, Илдар хәзрәткә, андагы булган безнең шәкертләребезгә, Илдарга, барысына бик зур рәхмәт. Менә матур гына безнең хаҗларыбызны бөтен шартлар тудырып үткәрделәр, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә хәзер инде безнең Без инде догада шушы хаҗларыбызны исән-сау Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Һәм инде менә безнең группабыз, әлхәмдүлилләһ, бөтенесе бик яхшы, 49 кеше безнең врач белән бергә группа, әлхәмдүлилләһ, бөтенесе бердәм булдылар. Инде шушы хаҗларны үтәгән вакытта да үзләренең капризларын, миңа шулай кирәк, миңа болай кирәк дип күрсәтмәделәр, әлхәмдүлилләһ, бик бердәм группа булды. Аллаһ Тәгалә иншаллаһ шулай киләчәктә дә бергә җыелышып, бергә хаҗларыбызга барырга насыйп итсә иде иншаллаһ. Сәлам алейкум. Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, без үзебезнең зур сәфәрләрдән, олы сәфәрләрдән үзебезнең туган илләребезгә кайтып җиттек, әлхәмдүлилләһ. Ходай Тәгалә кылган хаҗларыбызны, укыган намазларыбызны, кылган умраларыбызны Ходай Тәгалә кабул итсен. Әй, Раббим, Ходаем. Нагрузка булгандыр, шешкәндер, ниткәндер. Хәзер бетә ул иншалла бер-ике сәгатьтән соң. Как? Бераз өй эшләрен күргәч, нитә ул җайлана сарыдаяклар. Үз формага керә, Алла теләсә иншалла. Бер-беребезгә ачулы булмыйк. Андагы булган хәлләрне, авырлыклар, ниндидер кимчелекләр, күргән кимчелекләр монда таратмыйк. Без сөйләштек сезнең белән. Чөнки инде ул була торган әйберләр, иншалла, менә монда кайтып җитү белән алар бетте, барысына онытылды, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә иң мөһиме, безнең хаҗларыбыз кабул булсын. Шушы хаҗны саклап калырга насыйп булсын, иншалла. Инде киләчәктә дә мөмкинлеге булса, тагын барырга насыйп булсын барыбызга. Бик зур рәхмәт. Хәзер инде без общий бер фотография төшереп, дога кылып, Коръәннәр, Ильяс, тавышың бармы? Хәзрәт, үзеңә дә бик зур рәхмәт. Садык мырза, безгә бит нәрсә күрсәттең. Районда икенче көн кешеләр килгәнен белдең аны. Ну без белмәүчеләр бетне без сиңа теге чебиләр кебек ияреп йөрдек инде. Үзеңә бик сиңа бик зур рәхмәт. Аллаһ Аллаһ Тәгалә нигъмәт итеп җибәргән безгә хәзрәтне, Аллаһның рәхмәтләре яусын. Бу халкына шундый гостеприимный, динле халык. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Менә бу группа белән баруыма бик шатмын, беренче тапкыр бардым. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-Рахманир Рахим, Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Раббил галәмин, вә ләгакыйбату лил муттакин, вә салату вә саламу аля расулина Мухаммад вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Я Раббым, ошбу укылган аяте кәримнәребезне, укуда булган хата, кимчелекләребезне, я Раббым, гафу итеп, укыганнарыбызны кабулларына кыл, я Раббым. Я Раббым, ошбу мизгелләрдә иң зур сәфәрләрдә, гомерлебездә булган иң зур сәфәрләрдән кайттык. Хаҗ гамәлләрен кылып кайттык, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә шушы кылган хаҗ гамәлләребезне, хаҗларыбызны кабуллардан кылып, я Раббым, шушында кылган догаларыбызны кабуллардан кыл, я Раббым. Шушы изге җирләрдә кылган тавафларыбызны Укыган намазларыбызны, кылган гыйбадәтләребезне, я Раббым, кабуллардан кыл. Я Раббым, безләребезнең булган кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны, хаталарыбызны, я Раббым, гафу итсән, я Раббым, Ходаем.